Сорсыз Багыраш авылында барлык уңайлыклары булган заманча фельдшер-акушерлык пункты файдалануга тапшырылды. Авыл халкының шатлыгын ортаклашырга район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов һәм башкалар килгән. Монда бик килергә язсын дип әйтмим, ширләмәскә язсын. Менә ковид бөтенебезне дә өйрәтте, сәламәтлеккә икенче төрле караш. Белән карарга һәрберебезне алайса теге жығылғаш кына без бит элек мактана торган гриппны да аяк өстендә үткәрдек, тегесен дә аяк өстендә үткәрдек дип, алай ярамый икән. Шуңа күрә бер-берегезне саклагыз, исән сау булыгыз. Бүгенге бәйрәм белән сезне. Я желаю вам долгие годы безболезненной жизни, всех благ и самое главное мирного неба над головой. С праздником, дорогие друзья! Фельдшер-акушерлык пункты изарада сафка басты. Шулай итеп бүгеннән Сорсыз Багырашлыларның күп елларга сузылган проблемасына нокта куелды. Авыл халкына Галина Данилова хезмәт күрсәтәчәк. Ул 40 елга якын гомерен кеше сәламәтлеген кайгыртуга багышлаган. Модульле бина авыруларны кабул итү процедуралар шишенү бүлмәләрен үз иченә алган. Программа буенча кирәкле җиһазлар белән комплектлаштырылган. Бу көнне Кадердә дә авыл җирлеге бинасы кулланылышка тапшырылды. Яңа бина авыл үзәгендә мәдәният йорты фельдшер-акушерлык пункты белән янәшә урнашкан. Моңа кадәр хезмәткәрләр мәдәният йортында бер бүлмәдә эшләгән була. Хәзер алар республика программасы нигезендә төзелгән барлык уңайлыклары белән яңа биналы булды. Команда шул үзебезнең президентыбыз, рәисебез Рустам Иванович Миңнехановка рәхмәтле. Бүгенге көндә республикада 44 программа эшли. Аның инде күпчелеге бездә үтәлде. Безнең менә быелгы елда 22 программа буенча эшләр эшләнде. Хөкүмәтебезгә, җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәт. Нинди генә авылга килеп кирсәң дә, уже күренеп тора шушы программа нигезендә эшләгән эшләр. Киләчәктә дә бүтән булган авырлыкларны бергә җыеп, бергә эшләргә язсын. Барыбыз да сау сәламәт булыйк. Рәхмәт бик зур барыгызга да. Ачылыш чарасы төзүчеләрне бүләкләү өлеше белән тәмамланды. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.